Сәлам! Бүгінгі геройыбыз Тойсина Айгүзәл. Ул республика лицей-интернатының 9 классында оқып йөрөй. Ел ирекмәне республика конкурсының яшь ирекмән номинацияһында иңеүсеһе. Әйдәгез уның менән танышып китәйек. Айгүзәл, үҙең турында һөйләп кит әле. Мин Айгүзәл Тойсина, төрле сараларда катнашырга яратам. Һәм ирекмәнлекнән кызыкһынам, һәм тагы ла мәктәп телестудияһына йөрөйм. Һинеңсә ирекмән нинди булырга тиеш? Минеңсә ирекмән бик акыллы, зирәк, алсак һәм изге булырга тиеш. Һин яшь ирекмән республика конкурсы иңеүсеһе. Иңеүсе булыр өчен нимә эшләр кирәк? Мин ырлыйла тик 4-нче генә ай укыйм. Бага тикле мин Балакатайдың мәктәбендә укый торгайным. Онда мин барлык көсемне ирекмәнлеккә һалдым. Онда без еңеү көненә арналган, һаулыкка арналган төрле сараларда ярдәм иттек. Был республика конкурсы турында кайдан белдең? Миңа бұл конкурс турында әсәйем әйтте, һәм без икәүләп утырып, бөтә документтарны конкурска иеп алдык. Һәм нинди документтар тутырдыгыз? Бөтә катнашкан саралардагы документтарны, виз грамоталарны, мактау кагыйдәләрен, сертификаттарны виз иеп алдык. Белүебезчә, яшь ирекмән республика конкурсы иңеүчеләрен Өфө калаһына котларга сакырдылар. Айгүзәл, шуның турында һөйләп кит әле. Безне Өфөгә конгресс-холлга сакырдылар. Онда безгә төрле мастер-класслар һәм очрашулар үткәрделәр. Онда сараның соңында безгә бүләктәр һәм мактау кагыйдәләрен бирделәр. Миңа бұл сара бик охшаны, мин бик бәхетле. Буласак ирекмәндәргә нинди кәңәш бирер инең? Тырыш, әүдем һәм кешегә ярдәм күрсәтергә куркмаска дигән кәңәш бирер инем. Кадерле дуслар, бүгенге геройыбыз менән һөйләшү һеҙгә оҡшағандыр дип уйлайым. Кешегә изгелек ҡылып, ярдәм итә алаһығыҙ икән, ул үҙе ҙур бәхет.